Хайырлы кеш эфирден алқар чыгарылышы сіздің білен Рузилин Галимов. Олға тоба бүгінгі төп темалар хақында. Урманны юққа чыгаралар, ипподром янында ағачларны не себепле киселәр? Вақыт күрсәтер. Әлегесе вақытқа менә Артур Марат дип йөрибез. Ни өчен Казан егетләре төркеменнән киткәннәр? Артур һәм Марат белән хәбәрчебез аралашты. Көч белән түгел, акыл белән сынашалар. Чалда Камаладясы исемле шахмат турниры старт алды. Бүгін Чаллыға республика премьер-министрі Илдар Халиков келді. Ол қызмет базарына ярдәм итү хакында кеңешме уздырды. Бүгін республикада 18 меңгә якын кеше мәшгульлек үзәгендә исәптә тора. Әлеге күрсәткеч 2009 елга кризис чорына караганда күпкә яхшырак дип белдерде хезмәт министры. Шулай да нәтиҗәләр ясарга иртәрәк. Атна саен Татарстанда эшсез калган 1000 кеше теркәлә. Кыскартулар аеруча хезмәт күрсәтү һәм сәүдә өлкәсендә еш күзәтелә. Трудоустроить этих людей очень... Бу кешеләрне эшкә урнаштыру бик авыр, кешенең гаиләсе бар икәнен дә онытмаска кирәк. Элек ул 20 мең хезмәт хакы алса, хәзер пособие акчасына яши. Алар барысы да безнең республика кешеләре. Шуңа күрә эшсез калганнарга ярдәм итү өчен без һичшиксез карар кабул итәргә тиеш. Премьер-министр һәрбер хезмәткәрнең дә проблемасын аерым карарга кирәк дип белдерде. Бу уңайдан федераль ярдәм бик мөһим. Шуңа күрә мәдди ярдәм бирелә калса, ул акчаларны дөрес итеп куллану белү шарт. Вакытлыча эшләр тәкъдим иткәндә беренче чиратта балык булмаган балалар тәрбияләүче ата-аналарга физик мөмкинлекләре чикле кешеләрне күз уңында торырга кирәк, ди премьер-министр. Иртәгә 25 март көнне Россия президентының Татарстандагы вәкиле Ринат Тимирҗанов чаллыларны кабул итәчәк. Очрашуда шулай ук шәһәр прокуроры Александр Евграфов һәм президент аппараты җитәкчесе Альбина Идрисова катнаша. Кабул итүгә 30-55-75 телефоны номеры аша язылырга мөмкин. Очрашу шәһәр хакимиятендә 268-нче кабинетта үтәчәк. Урмандагы агачларны кисәләр. Чаллы ТВ телерадиокомпаниясенең кайнар элемтә телефонына шулай дип шалтыраттылар. Шәһәрдәшебез ипподром янындагы агачлардан төпләр генә утырып калыр дип борчыла. Вакыйга урынында хәбәрчебез булып кайтты. Буш вакыты булуга Елена паркка ашыга, саф һавада ял итү файдалы ди ул. Әмма соңгы вакытта агачларның кимеп баруы шәһәрдәшебезне борчуга салган. Я часто здесь гуляю и в последнее время стала замечать. Соңгы вакытта агачларны кисә башлауларына игътибар иттем. Нәрсәгә кирәктер белмим, урман булай да куе түгел. Агачлар саны соңгы ярты ел эчендә кими башлаган. Моны башка шәһәрдәшләр дә сизеп өлгерде. Я так думаю, что это у них санитарная рубка. Миңа калса бу санитар максатларны күздә тотып эшләнелә. Бу бит урман парк зонасы. Авыру агачларны кисергә кирәк дип саныйм. Мин үзем дә урман эше белән бераз таныш. Это дерево, это вот явно видно, что не сухостой, но это, скорее всего, или загущение, то, что другие деревья рядом, или зараженное дерево. Дөрестән дә агачларны ирекле рәвештә кисмиләр. Бары тик корыган яки авыру агачлар гына юк ителә дип белдерделәр шәһәрне яшелләндерү хуҗалыгында. 15 апрельдән 15 майга кадәр янгын куркынычы яный торган вакыт башлана. Шуңа күрә ел саен кыш айларында урманнарны чистарталар. Ел сайын безнең шәһәрдә 2000-3000 агач киселә. Ул иске агачлар, карт агачлар, ширле агачлар киселә. Шулар урынына безнең шәһәр карары нигезендә бер агач кискәнгә 3 агач утыртылырга тиеш. Ел сайын агачларны кисү урман һәм парк зоналары кимүенә китермәячәк дип белгечләр. Быел шәһәрдә 5000 яңа агач утырту планлаштырыла. Гүзәл Шиһапова, Ксения Антонова, Яңалыклар. Чаллы ТВ каналының кайнар элемтә телефоны тәүлек дәвамында эшли. Сезне нәрсә борчый? Нинди сорауларыгыз бар? Шалтыратыгыз. Кайнар элемтә телефоны 51 31 31. 1 апрельдән мәктәпкәчә белем бирү учреждениеләренә юлламалар бирү башлана. Иң беренчеләрдән булып бакчага урыннар белән 2012 елга балалар тәэмин ителәчәк. Бакчаларга урнаштыру сентябрьгә кадәр дәвам итә. Бүгенгә 24 меңнән артык бала электрон чиратта тора. Быел без 7481 баланы җибәрәчәкбез балалар бакчасына, шуларның 2000 ясле группасына. Быел 1 сентябрьгә кадәр 6 балалар бакчасы ачылачак шәһәрдә. Ул өстәмә 1440 урын булдырылачак. 1 апрельдән шулай ук армия сафларына язгы чакырылыш башлана. Хәрби хезмәткә алынучыларның күбесе югары һәм һөнәри белем бирү уку йортларын күптән түгел тәмамлаган егетләр. Хәзерге көндә булачак солдатларның 70% медицина комиссиясын узды. Армиягә чакырылучыларның 3тән 1 медицина күрсәткечләре буенча хезмәт итүгә яраклы түгел. Барлыгы быел 500 шәһәрдәшебез армия сафларына алыначак. Контракт нигезендә хезмәт итүгә килгәндә, Чаллыда быел бу квота 150 кешелек. Шуларның 30-на теләк белдерүчеләр бар. В среднем контрактник зарабатывает
от 30 до 40 тысяч. Контракт негізінде хезмәт итүчеләр уртача 30 меңнән алып 40 меңгә кадәр хезмәт хакы ала. Өстәвенә баштан аяк киенү кышкы җәйге формада бирелә. Шулай ук арендага фатир алу да түләнә. Элеккеге Казан егетләре хәзер Марат Артур дуэты тиздән Чаллыга концертлары белән киләчәк. Егетләр безнең телерадиокомпаниядә кунакта булды. Алар күңел радиосы тыңлаучылары белән туры эфирдә аралашты. Соңрак хәбәрчебез сорауларына җавап бирде. Күпләрне әле дә Артур белән Маратның Казан егетләреннән ни сәбәпле китүләре кызыксындыра. Сорауга җавап алдагы сюжетта. Безне һәр вакыт Казан егетләре дип каршы алалар һәм шулай ук озатып калалар. Һәм таныйлар иде. Беренчедән Казан егетләре иш булып, аннары гына Артур Марат сөйләшә башлыйлар. Күңел радиосы тамашачылары өчен дә алар элеккечә Казан егетләре. Артур белән Марат моңа ияләшкән дә инде. Дуэтыгызга яңа исем уйлап тапмыйсызмы соң дигән сорауга юмор белән җавап бирәләр. Күптән түгел бер-ике көнлек авыл кызы конкурсында алып барышлар булып эшләдек тә. Безгә жюрилар чыктылар да. Шундый слоган уйлап таптылар. Марат Артур дуэт матур шуңа күрә. Менә шундый слоган белән йөри башларбыз, наверное, Алла бирсен. 17 ел эшләгән Казан егетләре төркеменнән китүләренә 1 елдан артык вакыт узды. Әлеге вакыйгалар турында әрнү белән искә алалар. Марат авылда 6 метрлык баскычтан егылып төшеп имгәнә, катлаулы операция кичерә. Продюсер бер айдан Мәскәүдә булачак гастрольләрне коткарырга кирәк дип тиз арада яшь егетләр җыя. Аякка баскач, мин кердем дә студияга, анда инде яшь егетләрнең постерлары, афишлар ята, мин тәбрифайлабый. Мин дә монда кирәк тә түгел дип җиктер. Үпкә белән дә, шаяру белән дә әйткәнем, шуннан ул әйтте, гариза яз. Мин тавышланмыйча, кызыштык, әйтештек, аннарсы тынычландык та, мин гариза язып, Рафаэль абыга егетләргә уңышлар теләп, китеп бардым. Яңа егетләрне җыгач, исемне безгә калдырыгыз. Безне бит инде халык шул Казан егетләре дип белә бит инде. Егетләргә яңа исем. Яңа исем бергәшлек дип әйбәтләп барам инде. Юк дип әйтте. Я уже решил, значит, все Казан егетләре это вот алайса мәйтәмен китәм. Минем ул вакытка әйләнеп кайтасым килмәй, ул бик авыр вакыт булды. Дөрестән дә теге яшьлек көч белән шундый барган вакытта менә шулай üzülеп кую, ул үзегез аңлыйсыз бик авыр әйбер. Әмма хәзер авырлыкларны җиңеп, Артур белән Марат үзләрен икенче кат тугандай хис итә. Күптән түгел егетләрнең өр-яңа диск дөнья күрде. Энергетика һәм көчле тавышлары белән алар яңа үрләр яулавын дәвам итәләр. Җырчыларга алмашка яңа буын үсеп килә. Артур белән Маратның балалары да әтиләре белән концертта чыгыш ясый башлаган. Әлеге концерт программасын 6 апрельдә Чаллылар да күрә алачак. Артур һәм Марат дуэты тамашачыларны Сара Садыкова исемендәге концертлар залында сәгать кичке 7дә көтеп кала. Фәрида Сабирҗанова, Андрей Рачеев, Яңалыклар. Артур һәм Марат дуэты белән тулы интервьюны сез безнең телекомпаниянең ВКонтакте төркемендә карый аласыз. Чаллы ТВ телерадиокомпаниясе тамашачыларын Бөек Ватан сугышында шиксез батырлык күрсәткән шәһәрдәшләребез белән таныштыруын дәвам итә. Бүгенге сюжетыбыз герое 92 яшьлек Әхмәт Сөләйманов. Ул Ленинградны һөҗүмнән саклауда Польша, Эстония, Белоруссия бәрелешләрендә катнашкан. Ветеран сугыш турында сүз кузгатканнарын яратмый, әмма безнең иҗат төркеменә ул барысын да сөйләде. Тулырак Айгөл Юнусова сюжетында. Туксаныш яшын куучы Әхмәт ага Рубин футбол командасының җанатары. Әлеге спорт төреннән тыш хоккей, волейбол, теннис ярышларын яратып карый. Егет чакта спорт белән мавыгу бәхете тәтемәде. Сугыш кырында булдык дип искә ала ул. Бу инде солдатның күкрәк кесәсендә йөрде. Партбилет белән бергә. Ленинградны һөҗүмнән саклау өчен медаль белән бүләкле таныклыгы Әхмәт бабай белән бөтен сугышны үткән. Хәзердә әлеге документ хуҗасы өчен бик кадерле. 18 яшьлек егет Ленинград фронты 23-нче армиясенең 10-нчы укчылар дивизиясенә хезмәткә чакырыла. Ленинградны һөҗүмнән саклый. Блокада юк ителгәч, әлеге фронт резервка китә. Рядовой Әхмәт Сөләйманов 21-нче армиянең 125-нче дивизиясе отделениесе командиры итеп билгеләнә. Белоруссия, Эстония, Балтык бәрелешләрендә катнаша. Польшада аны каты яралый. Колны кесәләрен шул Чинстаховта, город Чинстахов, польский шәһәре.
Бүйек җиңүне шәһәрдәшебез Польша госпиталендә каршылый. Бу көнне ул хәзер дә дулкынлану хисе белән искә ала. Безне транспорт табып, Развадово дигән станциягә кичерделәр. Безне китереп бушаттылар, и бер заман атырга тотындылар. Что такое? Этот нарвались, что немцы прорвались, что ли. Юк, бу победа диделәр. Менә шул Польша шәһәрендә Развадовда. Инде дистәгә якын ел Әхмәт ага улы гаиләсендә яши. 4 баласы, 5 оныгы һәм 6 онык чыгу өчен ул гаиләдә иң кадерле һәм хөрмәткә лаек кеше. Айгөл Яносова, Айрат Закиров, Яңалыклар. Шолуда Камаладесы турниры старт алды. Шәһәрдә ул 19-нчы тапкыр үткәрелә. Спортчылар да елдан-ел остара бара. Разрядлары да ким дигәндә икенче. Бүген ярышларның икенче туры узды. Бирегә республикадан 300-дән артык катнашучы килгән. Камаладесы балаларны анализ ясарга чагыштырырга өйрәтә. Бәйгене оештыручылар фикеренчә шахмат уены ул гомумән балага тормышка яраклашырга булыша. Мы проводим турнир. Бу турнирда разрядлары икенчедән дә ким булмаган спортчылар катнаша. Бу бик яхшы дәрәҗә. Моңа ирешер өчен спорт белән якынча 5-6 ел шөгыльләнергә кирәк. Турнир 19-нчы тапкыр уздырыла. Шушы вакыт эчендә мәктәп яшендәге балалар чемпион дәрәҗәсенә кадәр үсеп җиткән. Киләчәктә бәлки Яна Магизовада танылган шахматчы булыр. 8 яшендә ул инде беренче разрядлы спортчы, Россия кубогы җиңүчесе. Яраткан шахмат фигурасында зур мөмкинлекләре булган пешка икән. Пешка. Почему? Уен барышында пешка булган фигура башка фигураларны җиңәргә мөмкин. Тора-бара ул фрез, ладья яки атка әйләнә. Яшь шахматчыларга үзеңне сынап карарга вакыт бар. Бүген ярышларның беренче көне генә Камаладесы турниры 27 мартка кадәр дәвам итәчәк. Гүзәл Шихапова, Константин Величко, Максим Орлов, Яңалыклар. Сез яңалыклар чыгарылыш карадыгыз. Эфирда Рузил Минганин булды. Киләсе очрашуга кадәр. Своевременная оплата жилищно-коммунальных услуг – это оперативное выполнение заявок в подрядной организации, вовремя проведенный текущий и капитальный ремонт, предоставление водоснабжения, электроэнергии и тепла без задержек и вовремя выполненные работы по благоустройству. И, наконец, это выезд за границу без проблем. Управляющая компания электротехников призывает оплачивать жилищно-коммунальные счета вовремя и авансом. Заплатите и спите спокойно. Abdülfet Sahin 2-нче, 3-нче, 4-нче апрель Яршаллы, 6-нче апрель Түбән Кама. 12+. В молодежном центре НУР большая распродажа женского пальто от 2,5 до 6 тысяч рублей. Хөрмәтле тамашачылар, 6 апрель 19 сәгатьтә Сара Садыкова исемдәге концертлар залында Татарстанның ат казанган артистлары Артур Мингазов һәм Марат Галимов көтеп калабыз. В молодежном центре НУР большая распродажа женского пальто от 2,5 до 6 тысяч рублей. Концертлар күп. Кайсысына барырга? Кемне тыңларга? Күңел киңәш итә. Хәниягә! Күркәм юбилей уңайыннан Татарстанның халык артисты Хания Фәрхи үткәннәрдән киләчәккә җырлап бара. 26 Менделеевск, 27 Түбән Кама, 28-29 Чаллы шәһәренең Сара Садыкова исемендәге концертлар залында. Телерадиокомпания «Челны ТВ», театр моды «Арт Каприз» представляют финал городского конкурса красоты «Супер Леди Шоу 2015». Не пропусти! Уже сейчас голосуй и выбирай «Леди интернет-симпатий» на сайте tvchelny.ru.